килгән кунаклар, менә ниһаять инде без бүген чынлыкта да татар дөньясы өчен булган зур чарага җыелдык. Менә безнең алда җәмәгатьчелек утырган кешеләребез дә хәзер бүгенге без бүген караячак шушы китапның презентация белән барысы да бәйле кешеләр, бу эшчәнлектә актив катнашкан кешеләр. Безнең алдыбызда, димәк, игътибар иткән булсагыз, китап. Китапның исеме дә русча варианты «Космос нас зовет Җиһангири». Җиһан безне көтә, космос сезне көтә, җиһан сезне көтә китабы. Бу китапның авторлары безнең белән бер рәттән утыралар. Хәлил Гайнетдинов Хәлил Шәйхнурович һәм менә Шакиров Ким әфәндебез. Алар безнең белән берлектә. Ни өчен Бөтендөнья татар конгрессы башкарма комитетка бу презентацияне үз өстенә алырга булды? Чөнки бүгенге көндә бердәнбер үзебезнең җиһан белән бәйле булган мәсьәләләрне, татар дөньясы белән җиһан белән бәйләп, татар җәмәгатьчелеген шушы эшкә активлаштыру, популярлаштыру һәм бу эшчәнлекне алып баручылар, ул, әлбәттә инде, безнең татарларыбыз. Һәм шуңа күрә Бөтендөнья татар конгрессының менә Казанның нәкъ мәркәзебезнең уртасында, Бөтендөнья татар конгрессы бинасында уздырабыз бу презентацияне. Һәм биредә утырган кеше бу темага битараф түгел. Һәм шунысы сөенечле, куанычлы, олы буын белән бер рәттән бу темага да, менә игътибар иткән булсагыз, сәхнәнең, безнең менә шушы залның арткы ягында яшь буыныбыз вәкилләре дә катнаша.